Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Роза Хабибуллина, алга таба кайбер темалар турында кыскача. Кыяр алтын бәясе дип зорлана шәһәрдәшләр. Чаллыда нинди яшелчәләргә бәяләр артты? Эш урыныннан ерак китмичә, Чаллыда сәүдә үзәгендә беренче тапкыр намаз уку бүлмәсе ачылды. Ватанны саклаучы әти дә улын беренчеләрдән булып күрде. Тагын бер хәрби хезмәткәр гаиләсендә бала туды. Чаллыда яшелчәләр кыйммәтләнде. Чаллылылар шулай дип белдерә. Хәер, шәһәрдәшләрнең күзәтүләре раслана да. Татарстан мәгълүматлары буенча кыяр 6, суган 5%-ка арткан, антилидерлар эшлеген кишер йомгаклый. Аның бәясе 4,5%-ка кыйммәтләнгән. Беренчел кирәкле продуктлар күпме тора? Айзилә Шаймөхәммәтова сөйләячәк. Кыяр алтын бәясе ди пенсионер Юрий Лапитов. Аның бәясе килограммы өчен 214 сумга кадәр күтәрелгән. Башка җиләк-җимешләр, яшелчәләр дә кыйммәтләнә. Бу чаллыларның, бигрәк тә пенсионерларның кесәсенә суга. Шуңа күрә аларга арзанрак продуктлар эзләргә яки акциялар һәм ташламалар көтәргә туры килә. Ну, лук пойдет, морковь нормально, картошка тоже нормально. По ценам, я имею в виду, даже по осенним я сравнивал. Ну, огурцы дорогие. Помидоры дорогие. Да, некоторые подорожали. Ну, опять вот лук 44, у меня скидка 25%, естественно, у меня выгодно. Или, например, виноград у меня 35%, там опять выгодно. Ну, вот с учетом так, я пенсионерка, поэтому выбираю, где дешевле. Тик кайбер чаллылар бәяләрне кулай дип билгеләп үтә. Ну, овощи, в принципе, нормально. Нормально, хорошо, доступные цены. Мне кажется, на овощи выросли, на фрукты после Нового года. Стали цены дороже. Ну, сейчас я вот смотрю, огурцы уже вроде вниз пошла цена. Белгечләр исәпләп чыгарганча, балалар өчен җиләк-җимеш консервалары, банан, сосиска һәм сарделька, бәрәңге, каймак кебек башка азык-төлеккә дә бәяләр ярты процентка арткан. Айзилә Шаймөхәммәтова, Ленар Султанов, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Шәһәр сәүдә үзәкләренең берсендә беренче тапкыр намаз уку бүлмәсе ачылды. Хәзер мөселманнар кибеттә намаз укый алачак. Бүлмә эшчеләр соравы буенча барлыкка килде. Ачылу тантанасында минем хезмәттәшем Лилия Гатина да булды. 30 квадрат метрлы бүлмә сәүдә үзәге төп бинасының беренче катында урнашкан. Бинада ремонт ясалган. Шулай ук дин тотучы мөселманнар өчен кулларын һәм аякларын юар өчен аерым урын каралган. Без бит кеше өчен монда, кеше өчен эшлибез бөтенсен. Шуның өчен бөтенсенә зур рәхмәт, кем ясады, кем ярдәм итте, монда кем килә, кем йөри, бөтенсенә рәхмәт. Сәүдә үзәге янында базар урнашкан. Анда мөселман илләреннән килгән күп кенә кешеләр эшли. Элек аларга башка урыннарда намаз укырга туры килгән. Хәзер алар берничә минутка эш урыныннан тыныч кына аерылып, дуга кылу бүлмәсенә керә ала. Шунысында билгеләп үтәргә кирәк, мөселманнарга билгеләнгән вакытта көн саен 5 тапкыр намаз укырга кирәк. Мы выполняем приказ Аллаха намаз совершать. Вот те люди, которые намаз читают, их первые мысли всегда такой мысль, где я буду намаз читать. Куда бы они не устраивались на работу, завод или куда-нибудь, они спрашивают, а у вас тут есть место, где намаз читать? Вот. Потому что это самый важный вопрос для мусульман. Шәһәрнең зур сәүдә үзәкләрендә гыйбадәт бүлмәләре берничә ел элек ачылырга тиеш иде. Чаллы эшмәкәрләренә шундый тәкъдим белән Татарстан мөселманнары Диния нәзарәте һәм мөселман эшмәкәрләре ассоциациясе вәкилләре чыкты. Алар сүзләренчә, кибетләрдә намаз бүлмәсенең булуы бирегә килүче халык санын арттырып кына калмыйча, сатып алучыларны дуга кылулар белән бергә башкарырга мөмкинлек бирәчәк. Лилия Гатина, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Тагын бер хәрби хезмәткәр гаиләсендә бала туды. Малайга Кәрим дип исем кушканнар. Аның белән танышырга барлык туганнары да килде. Хәзерге вакытта ватанны саклаучы әти дә улын беренчеләрдән булып күрде. Ничек, бу хакта алдагы материалда сөйләрбез. Баланы һәм аның әнисен алкышлар белән каршы алу инде яхшы традициягә әверелде. Кәримнең әтисе бүген улын беренче тапкыр күрде. Дөрес, әлегә видео элемтә аша гына. Бу аның хатыны Гүзәл өчен көтелмәгән сюрприз булды. Яшь әни күз яшьләрен тыя алмады. Мин бик шат Рамилнең безнең шулай выписканы күргәненә. Чөнки ул бик борчылган иде. Выпискага кайтасы килгән иде аның. Ничек үтәр дип борчылды, баланы кемгә бирерләр дип. Обычно бит инде әти кешегә бирәләр.
Шул Аллаға шүкір ул да күралды. Кечкенә Кәримне туганнары, әтисенең дуслары һәм хезмәттәшләре дә күрә алды. Алар шатлыклы вакыйганы уртаклашырга килгән. Рамилнең менә элемтәгә чыгуы, аның безне күрүе, баласын күрде бит ул беренче тапкыр бүген. Ансы да бик шатлыклы вакыйга инде. Минем хисемне аңлатып булмай. Мондый шатлыкны, бәхетне бөтен кешегә дә күрергә язсын. Күкләребез аяз булсын. Рамилебез исән саугына әйләнеп кайтсын, гаиләләре тигез булсын, бәхетле булсыннар. Яшь әти-әниләрне котларга Чаллы мэры Наил Мәгъдиев та килгән иде. Он, видите, подает голос, увидев мэра города Набережные Челны, говорит ему привет. Знакомится уже. Я думаю, что не исключено, что он может быть и будущим мэром. Шәһәр башлыгы әни булган хәрби хезмәткәрнең хатынына да бүләкләр алып килде. Шәһәрдән 100 мең сумлык конверт, республика хөкүмәтеннән яңа туган бала өчен комплект. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Сыйфатлы кыйммәт дигән сүз түгел, Чаллыга янә Беларусь ярминкәсе килде. Анда өй өчен товарлар сатып алырга, гардеробны яңартырга һәм Беларусь җитештерүчеләренең тәмле продукциясе белән үзеңне сыйларга мөмкин. Чаллылар яратып өлгергән Беларусь ярминкәсе КамАЗ мәдәният сарае янындагы майданда урнашкан. Беларусь продукциясенең үзенчәлеге шунда ки, алар барысы да совет рецептлары буенча әзерләнә һәм иң мөһиме ГОСТ буенча ди сатучылар. Очень вкусное сало. Выращенное оно на натуральном сырье. Также у нас представлены продукция Брестского мясокомбината, Гродно, Пинск. Очень большой выбор зефира. Сделан на пектине, без сахара, мармелад тоже. Чалда сырларга һәм колбасаларга кондитер эшләнмәләренә ихтыяҗ зур, иң мөһиме барысы да яңа һәм табигый. Монда шулай ук Беларусь җитештерүчеләреннән кием һәм текстиль эшләнмәләренең зур ассортименты тәкъдим ителә. Я представляю белорусскую обувь повышенной комфортности, разработана совместно с ортопедами. Ассортимент хороший, я вон на рубашке с длинным рукавами посмотрела. Смотрите, какие клеточки красивые. Беларусь ярмаркасы безгә ошый. Ит продуктларын да алабыз, суха фруктлар, колбасалар, сырлар алабыз, ошый. Беларусь ярминкәсе көн сайын иртәнге 9-дан кичке 7-гә кадәр эшли. Чаллылар бирдә әйберләрне 19 февральгә кадәр сатып ала. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Роза Хәбибуллина сезнең белән сау булашам. Исән сау булыгыз. Челны, встречай! Свежий улов прямо с Камчатки. Чавыча, красная икра, белорыбица. Все от производителя. С 13 по 18 февраля. ТЦ Грин, первый этаж. Остановка Глобус. Требуются водители категории С. Зарплата от 60 тысяч рублей. 6-дневный рабочий график. Бесплатный завтрак и лаунч-бокс в дорогу. Иногородним сотрудникам предоставляется жилье. Телефон 8 919 626 30 70.